Салмыгыз, Юлиан Хальдарович. Салмыгыз. Хайырлы көн, Хальдарыгыз нисек Һәйбәт, кәйефтә һәйбәт. Һеҙ легендар тарихи Караван Һарай төркөмөнөң солисы буларак был сәхнәгә беренче тапкыр нисәнче елдарда сыктыгыз һәм сыгышыгыз нисек үтте? Караван Һарай төркөмөнең беренче сыгышы Сәнгать институты актовый залында булһа, беренче концерты һәм икенче зур сәхнәгә сыгып концерт бирү нәкъ ошо ул вакытта Башкортстан дәүләт концерт залы түгел, Дворец нефтяников дип йөртеп битендә. Ошонда дәрә үтте. Бunda әле ремонт эшләнмәгән, халык шыгрым тулы, балкон тулы, пароходтар менә тулы. Шундай зур күз алдында тора, бүгенгеләй безнең зур күләмдә безнең концерт үтте. 90-нчы елларда. Үзегез яңгыз сыгыш яһаганыгыз. Һуңгы сырда күп яңгыз ярым менән тамашасы алдында сыгыштар яһыйм. Шул ук башкорт йырында бик иркен тотам. Бу сәхнә минең өчен бик якын. Сәхнә кешеһенән шундай җитди урынга утыру килү авыр булманымы? Сәхнә кешеһе бит иреклектә ярата, монда авыр һорауларны, мәсьәләләрне сисергә кирәк. Гомумән авыр мәсьәләләрне сисергә яратам. Ошо бинага килгәндә зур талапсанлык талап итә. Шуңа мин нык горурланып, ошо мөхәббәтле Башкортстан дәүләт концерт залында эшләйм. Минең өчен ят түгел, чөнки монда сәнгать ургылып тора. Һәм әлбәттә төрле проблемалар сыгып тора. Без шундук урында ук хәл итәргә тырышабыз. Беренче монда директор буларак эшкә килгән көнегез хәтердәме? Тулкынлану тойгылары булдымы? Министерство культурага сакырдылар, онда тестирование үтәгән бит. Шуны үткәс, кайдалар үз эшем менән киттем дә, миңа шалтыраталар. Һине бит безнең министр көтә, коллектив менән таныштырга дип. Мин тиз генә барылып килһәм, бәләкәй залда бөтен коллектив йылган, артык тулкынлану да һилмәй калдым. Ят кенә килеп кердем, министр тәкъдим итте коллективка, коллектив дәррәү кул салып мине каршы алды. Министр миңа шундай һорау бирде. Нисек күрәһең ошо мөхәббәтле залда, концерт залында эшләвеңде дип. Мәскәүдә бар Кремлевский концерт зал. Шуга тиңрәк шундай урынга җиткәрлек итеп мин эшләргә максат үземә куйдым. Һәм ошо максатка мин бүгенге көндә лә нык ынтылып, нык тырышып эшләйм үземнең коллектив менән. Коллектив менән хәзер эштәр нисек бара? Уларның алдында ниндәй максаттар куелган? Халыкка тугры хезмәт итәргә. Әгәр бит программа сыгарабыз икән, башынан адагына тикелем җитекләп карарга, сценарий, режиссура, ничек халык кабул итәр. Шул ясактан иң берсе тырышабыз үзебез карарга, шул сыгарган программаларда, төрле коллективтардан. Юбилей булды, Вираж, бию ансамбльнең бик дәррәү үтте. Хәзер көндә зур әзерлек бара. Диваның бию ансамбльнең юбилей концерты. Гранде. Мине сакырдылар коллективта йырларга. Чөнки без элегелектән әле мин директор булмаганда без шулай тәгәп бәйләнештә ошо коллективтар белән эшләйник. Алар мине йырлаганда бию куеп, сәхнәлә матур итеп бидәлеш менән биюләр иде. Шуңа мин бик риза булдым. Бергәлешеп үткәрәбез ошо юбилейларны. Менә ошо директор булып эшләгән дәврдә бер кызыклы вакыйгалар булдымы? Лекенге менә әлегә 90 елларга барып кайтканда, инде мәрхүм ул вакытта ошо мөхәббәтле Һарайның директоры Петр Шейн, оның менән гел инде теге безнең милләт булмаса, ул безнең милләтне нык аңланы, хөрмәт итте. Гел беренче мөрәҗәгать директор булгас, уга килә торганлык, менә шулай концерт үткәргә тырышабыз, ниятләйбез. Безгә әзрәк кенә скидка булмас микән арендала дип. Чөнки бөтә үзебез оештыра идек бит инде. Шуңа без аны аңламай дип үзебез сөйләшәк, ул безне бөтә тыңлай аңлап утырып, ребята, вы не думаете, что я не понимаю вас? Я все понимаю, только говорить не могу. Дип шунда без шул вакытта көлешеп алганбыз. Әлегә баягы ул безне аңламаганлар, зур йөрәкле кеше иде. Төрле шундайрак кызык сырлар булды инде. Бүгенге көндә Башкортстан концерт залының юбилеена нисек әзерлектәр нисек бара? Бүгенге көндә ошо авыр пандемияга карамастан Башкортстан дәүләт залының 40 еллык менә шундай тарихи юбилей тора менә безнең алда.
Без аны үткәрәсәкбез, бер нимәгә карамастан, ошо залда, ошо дворецта эшләгән ветераннарыбызды чакырасакбыз. Бүтән коллективтар катнашасак, абруйлы кунактар буласак. Нәзифә Кадырова безнең билдәле йондызыбыз, шәхесебез һәм күп mana шундай безнең талантлы, абруйлы ветераннарыбызды без чакырып, алар менән берлектә ошо сәхнәлә юбилейды үткәрәсәкбез дип ниятләйбез. Һәм гомумән ошо Башкортстан дәүләт концерт залы безнең республика өчен уның роле ниндәйрәк икән? Сәнгать өлкәһендә. Сәнгать өлкәһендә генә роле зур дип әйтә алмыйм, чөнки монда күп төрле моны саралар үтә республика кимәлендә, Рәсәй кимәлендә һәм шулай ук халыкара кимәлендә. Шуңа мин бик шатмын һәм горур үзебезнең Башкортстан дәүләт концерт залында без кабул итә алабыз төрле сараларды, булган концертлар, булган фестивальләр, форумдар, профессиональ кимәлдә без аны үткәрәбез. Ошо Башкортстан концерт залына карата ниндәйрәк планнар менән, максаттар менән яшәйһегез? Иске торышында безнең генераль реконструкция эшләнгән, ташкы кыяфәте эшләнмәгән. Шуга ташкы кыяфәтендә бана бүгенге көндә шундай һүз алып барабыз. Тәкъдим менә сыктык безнең хөкүмәткә, мәдәният министрына, ташкы кыяфәтендә бана безнең 450 еллыгына ремонт эшләтергә. Шунла без инде алып барып чыгаралар, мин бик шат булармын. Тагы ла һуңгы һорау, һезнең теләктәрегез, әйтә торган һүзләрегез? Коллективка һәммәһенә лә, бөтәһенә лә булган сәхнә эшчесе, коллективтан җитәкчесе бердән булайык, бергә булайык. Шунда гына безнең эшебез алга барасак, шунда гына без бер-берне аңлап, бүтән килеп чыккан кыенлыктар, кыенсызлыктарны бергәләшеп хәл итәсәк без. Шуңа бер гаилә булып, бер бүтән булып эшләргә язын.